Әнкарада 14 сәгать исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 3 декабрь шәршәмбе көне. Сез турыдан-туры эфирда Төркия ВАЗ радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 19 метрлы кыска дулкынның 15360 кГц яшьлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр www.trdinla.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinla тыңла кушымтасыннан Вот из радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң фәннәр докторы Юсуф Алтынышык әзерләгән Ныгайча нәсихәтләр программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Төркия Җумһурияте Илбашы идарәсенең элемтә бүлеге хәбәр иткәнчә, Илбашы Рәҗәп Тайып Эрдоган белән Франция Илбашы Эммануэль Макрон шәршәмбе көнне телефоннан сөйләште. Алар Русия-Украина сугышы, региональ кризислар, ике яклы мөнәсәбәтләр турында сүз алып барды. Илбашы идарәсе N-Social платформасында уртаклашкан белдерүдә әйтелгәнчә, сөйләшүдә глобаль тәрәккыятләр Әнкара белән Париж арасындагы хезмәттәшлек каралды. Эрдоган Төркия-Франция хезмәттәшлегенең мөһим булуын ассызыклады һәм ике якның мөнәсәбәтләрне үстерү өчен конкрет адымнар ясауны дәвам итүе кирәклеген җиткерде. Эрдоган Русия-Украина конфликты кысаларында гадел һәм даими тынычлык тәэмин итү өчен Төркиянең зур тырышлык куюын һәм Истанбул процессын яңадан җанландыру максатында Әнкараның ике як белән дә диалогны дәвам итүен әйтте. Илбашы Эрдоган Төркиянең сөйләшүләргә юл ачу өчен һәр төрле өлешне кертергә әзер булуын белдерде. Ул даими тынычлыкка ирешү өчен дипломатик каналларны нәтиҗәле куллануның бик мөһим булуын һәм глобаль мөхитне тотрыксызландырырга мөмкин булган гамәлләрдән читтә торуның утны туктату тырышлыкларына ярдәм итәчәген белдерде. Ике лидер шулай ук Кавказ, Газа һәм Сүриядәге тәрәккыятләр турында да сөйләште. Израиль бралаклары сишәмбе кичен басып алынган Ярданның көнбатыш үзәнлегенең төньягында урнашкан Тубас һәм Кабатияга пулеметлардан ут ачты. Җирле чыганаклар Тубас өстендә бер-бер атлы атышлар булуын хәбәр итте. Максат әлегә билгесез, яралану очраклары юк. Бралаклар Женинның көньягындагы Кабатиядә Әл-Закарна тауы җирлегенә көчле ут ачтылар. Тубас вилаяте бер атнадан артык каты һөҗүмнәргә дучар булды. Һөҗүмнәр зур зыян китерде, йөзләгән кеше яраланды һәм күп санда кеше сак астына алынды. Кремль Русия дәүләт башлыгы Владимир Путин белән АКШ делегациясе арасында узган Украина сөйләшүләрен файдалы дип бәяләде, ләкин нинди дә булса килешүгә ирешү өчен күп эш башкарырга кирәклеген кисәтте. Путин Мәскәүдә АКШ вәкиле Стив Витков һәм АКШ илбашы Дональд Трампның киңәшчесе һәм кияве Джаред Кушнер белән очрашты. Очрашуда АКШ тарафыннан әзерләнгән һәм соңрак яңартылган 4 елга якын дәвам иткән сугышны тулысынча туктатуга юнәлтелгән АКШ план проектын тикшерделәр. Русия матбугат чаралары хәбәр итүенчә, очрашу якынча 5 сәгать дәвам итте. АКШ ватандашлык һәм миграция хезмәтләре бюросының эшкә язышуларына караганда, Трамп идарәсе 19 югары рисклы ватандашлар өчен барлык сыйыну гаризаларын һәм миграция ярдәмнәрен туктатты. Бу гамәл 2021 елның 20 гыйнварыннан соң АКШка кергән гариза бирүчеләр өчен әңгәмәләрне дә кертеп, киң кырлы тикшерү үткәрүне таләп итә. 589 формуларын һәм башка ярдәм таләпләрен туңдыра. Шикләүләр Илбашының 1949 номерлы белдергесендә күрсәтелгән илләргә карый. Бу адым Трамп һәм эшке иминлек министры Кристи Ноемның Вашингтондагы атыш вакыйгасында күптән түгел илгә кабул ителгән әфган качакларның катнашуыннан соң миграция контролен катгыйлаштыру турындагы чакыруыннан соң ясалды. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. БМО Качаклар оешмасы 2026 елга 1,5 миллиард доллардан артык хәйрия вәгъдәсен алды. Бу глобаль ярдәмнәр кибегән вакытта өмет чаткысы дип санала. Хөкүмәтләр Женевада узган донорлар конференциясында шәхси тармак биргән 350 миллион доллар белән бергә 1,16 миллиард доллар хәйрия вәгъдә иттеләр. Ләкин бу БМО Качаклар оешмасы ихтыяҗларының нибары 18% гына каплый. Күченүләр арту һәм бигрәк тә АКШ тарафыннан зур күләмле киметүләр белән очрашкан оешма финанслауның кимүен белдерде. Оешма Фәләстин, Судан, Демократик Конго Җумһурияте һәм Рохинья качакларында кертеп, күп санлы кризислар өчен ашыгыч ярдәм кирәклеген ассызыклады.
Төркия БМОның барлык агза дәүләтләрен Фәләстин мәсьәләсен тыныч юл белән чишүне таләп иткән гомум шура карарын хупларга чакырды һәм Газаның гуманитар инфраструктурасы 2 еллык сугыштан соң җимерелү алдында тора дип кисәтте. Гомум шурада чыгыш ясаган Төркиянең БМОдагы даими вәкиле Әхмәт Йылдыз Газада үлүчеләр санының 70 меңнән артуын һәм Израильнең 2 еллык геноцид характерындагы сугышы вакытында мөһим аскырма җимерелү белән беррәттән барлык мәхәлләләрнең җимерелүен сөйләде. Җимерелүгә карамастан Фәләстин дәүләте өчен халыкара дәрәҗәдәге алгарышны ассызыклаган Йылдыз июль айында үткәрелгән 2 дәүләтле шишелешкә кагылышлы югары дәрәҗәдәге конференцияга 11 илнең Фәләстинне тану карарларына һәм гомум шураның Нью-Йорк декларациясын кабул итүенә басым ясады. Авропа шурасы белән парламенты 2027 елга кадәр Русиядан табигый газ импортын этаплы рәвештә туктату турында вакытлыча килешүгә иреште. Нигезнәмә Русиядан сыйгайтылган табигый газ һәм үткәргеч аша килүче газ импортына этаплы тыю кертә. Тулысынча тыю исә 2026 ел ахырыннан һәм 2027 ел көзеннән башлана диелә шураның чәршәмбе көнге белдерүендә. Вакытлыча килешү чыдам һәм мөстәкыйль Авропа берлеге энергия базарын булдыруга юнәлтелгән. Нигезнәмә барлык агза дәүләтләрне газ тәэминатын ничек төрлеләндерәчәкләрен һәм нинди кыенлыкларны көтәчәкләрен ачыклаучы милли планнарын тапшырырга мәҗбүр итә. Максат билгеләнгән вакытта барысының да Русия газ импортын туктатуы. Израиль җимергән Газаның Хан Юнус шәһәрендә күмәк туй гөрләде. Традицион Фәләстин мотивлары төшерелгән киемнәр кигән көләшләр булачак тормыш иптәшләре янында җимерелгән биналар арасыннан узды. 2 еллык җимергеч геноцидтан соң камау астындагы төбәктә сирак очраучы күренеш бу. Эман Хәсәнлова һәм Химмәтлова өйләнешкән 54 пар арасында иде. Бар нәрсәгә карамастан гаилә курабыз, Аллаһ Тәгаләнең ярдәме белән бу сугыш бетәчәк ди Лава. Фәләстин мәдәниятының мөһим өлеше булган туйлар Израиль һөҗүмнәре аркасында Газада көннән-көн сирәк очрый башлады. Утны туктату килешү белән бу юла әкренләп җанланды, ләкин элеккеге кытлаулар юк. Газада дәвам итүче кризис кытлауларга күләгә төшерде. Газаның 2 миллион тирәсе халкының зур өлеше Израиль һөҗүмнәре нәтиҗәсендә йортсыз калды. Ярдәмнең җитмәве көндәлек тормышка да нык тәэсир итә. Башка кешеләр кебек бәхетле булырга телибез. Электән ием, эшем булуын телидем. Хәзер чатыр турында хыялланам. Тормыш әкренләп җайлана башлады, ләкин без көткәнчә түгел, диде Хикмәт. Туйны Әл-Фарс Әл-Шахим финанслады. Агентлык яшь парларны акча һәм төрле кирәкле әйберләр белән дә тәэмин итте. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы тулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Мөхтәрәм тыңлаучылар, тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында күбебез бары тик сәламәтлеккә зыяны турында белгән, ләкин чынлыкта тирә-як мөхит эчендә зур янау тудыручы тәмәкегә тукталырбыз. Һәр сулышта кеше организмын агылый ул, төпчеге исә табигатькә зыян китерә. Бар дөньяда һәр ел табигатьтәге миллиардлаган тәмәке төпчеге нормаль шүп кебек күренсә дә, чынында иң куркыныч пластмасс калдыклардан берсе булып тора. Фильтрларында булган химикатлар җирне һәм су ресурсларын пычратып, экосистемага озак еллар буе дәвам итәчәк зарарлар бирә. Күп кеше шуны белми, бу төпчекләр табигатьтә күп еллар буе юкка чыкмый. Проблема төпчекләрдә генә түгел, тәмәке төтене бүлеп чыгарган углерод оксиды, метан һәм азот оксиды кебек газлар һаваны пычратып, чиста һаваны киметә. Аеруча күп кеше булган урыннарда хис ителүче бу кирлелек барлык экосистеманы кислородсыз калдыра. Кыскасы, тәмәке сәламәтлек проблемасы гына түгел. Һавадан алып суга, туфрактан алып җан ияләре тормышына кадәр һәр яклап планетаның киләчәгенә янаучы тирә-як мөхит кризисы булып тора ул. Тәмәкенең куркынышы турында Истанбулдагы техник университетының тотрыклылык бүлеге башлыгы доцент, фәннәр докторы Көсә Мутлу белән сөйләштек. Тәмәкенең кеше сәламәтлеге генә түгел, шул ук вакытта тирә-як мөхит һәм климатка да зур зарарының булуын әйтүче доцент, фәннәр докторы Көсә Мутлу булай ди. Тәмәкенең зыянын климат үзгәреше, микропластик пычрану, су изе, углерод изе ягыннан бәяләү бик мөһим. Дөньяда тәмәке тартучыларның һаман да күп булуын җиткергән доцент күрсәткечләрне уртаклашты.
2010 елда билгеләнгән максатларга күрә, 2025-кә кадәр 15 яшьтән зурракларда тәмәке тартуны 30%-ка киметү бар иде. Ләкин глобаль кризислар, пандемия, климат бәрелешләр бу максатка киртә куйды. 95 миллион тирәсе кеше тәмәкене ташламады һәм әле дә аны тартучылар саны 1 миллиард 200 мең. Бу соннар чыннан да күп түгелме? Хәзер тәмәкенең тирә-якка ничек итеп зыян салуына тукталыйк. Тәмәке сәламәтлек кенә түгел, шулай ук җитди экологик проблема. Тәмәке җитештерүдән алып тартуга, кулланудан алып калдыкка әйләнгәнгә кадәр барлык этапларда углерод бүлеп чыгара, дигән доцент Мутлу түбәндәгечә дәвам итә. Тәмәкене үстергән вакытта кулланылучы ашламалар һәм игенчелек техникасы парник газының бүленеп чыгуын арттыра. Тәмәке җитештерү корылмаларының энергия куллануы моны тагын да үстерә. Бер тәмәкене тарткан вакытта барлыкка килүче төтен углерод диоксидының бүленеп чыгуына сәбәпче. Бар дөньяда кулланылучы миллиардлаган тәмәке чынлыкта глобаль углерод изенең күренмәүче, ләкин мөһим өлешен тәшкил итә. Тәмәке төтене кешеләргә һәм атмосферага тискәре тәэсир итә. Көсә Мутлу бу турыда булай ди. Ичендәге углерод оксиды, метан һәм азот оксиды кебек газлар климат үзгәрешенә китерүче парник газлары. Бу газлар җыелып һава сыйфатын боза, экосистемаларның тигезлегенә яный. Ягъни тәмәке аны тартучы проблемасы гына түгел, коллектив климат проблемасы булып тора. Хәзер исә төпчекләр калдырган токсик мираска тукталыйк. Тәмәкенең төтене кебек төпчеге дә тирә-якка зур зыян китерә. Бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасына күрә дөньяда елына якынча 4 триллион ярым тәмәке төпчеге табигатькә ыргытыла. Уйлап карагыз әле, 4 триллион ярым. Доцент фәннәр докторы Көсә Мутлу әйтүенчә, бер тәмәке өчен орлыктан уңышка киптерүдән пакет хәленә китерүгә хәтле якынча 3-4 литр су кулланыла. Бар дөньяда елына триллионнарча тәмәкенең җитештерелүен уйласак, тәмәке индустриясының су җитди үлчәмнәргә ирешә ала ди ул. Моннан тыш табигатьтәге төпчекләр никотин, авыр металлар һәм токсик химикатлар белән су ресурсларын пычратып, экосистемага һәм кеше сәламәтлегенә турыдан зыян сала. Сан-Диегодагы Стейт университетында үткәрелгән бер тикшеренү чыннан да шаккатыручы нәтиҗәләр бирде. Әлеге тикшеренүгә күрә 1 литр суга бер төпчекне ыргытсак, суда яшәүче җан ияләренең яртысы үлә. Уйлап карыйк әле, бары бер төпчек һәм җан ияләренең яртысы үлә. Соңгы итеп бәлки дә иң яшерен куркынычка тукталыйк. Микропластиклар. Тәмәке төпчекләренең иң күренми торган һәм бәлки дә иң мөһим ягы аларның микропластик йогынтысы. Төпчекләрнең фильтры целлюлоза ацетаты дип аталган пластик нигезендәге материалдан тора. Бу материал табигатьтә йөзләгән ел юкка чыкмый ди Көсә Мутлу. Ул фильтрларның микропластикка әйләнүен ассызыклап бер тикшеренү турында булай ди. Үткәрелгән бер тикшеренүгә күрә тәмәкене тартканнан соң аның фильтры һәр якынча 100 микрофибра бүлеп чыгара. Бу микропластиклар, микрофибралар вакыт белән диңгезләр, күлләр, туфракка кушыла. Микропластиклар азык-төлек челтәренә кереп хайваннар һәм кешеләргә зыян китерә. Бу җәһәттән тәмәке төпчекләре бүген иң мөһим экологик проблемалардан берсе булган микропластик кирлелек чыганыгы. Хөрмәтле тыңлаучылар, бүгенге тапшыруыбызда тәмәкенең күренмәүче экологик зарары турында аңлаттык. Күбебез бер дә уйламаган чын барлык бар. Бер тәмәке төпчеге гасырлар буе табигатьтә кала, суларны пычрата, микропластикларга әйләнә һәм азык-төлек челтәренә кушыла. Тәмәке бар кешелек проблемасы, чөнки аның төтене һавабызны, төпчекләр суыбызны, туфракны пычрата. Моны аңлау үзгәрешкә таба беренче адым. Моннан соң җирдә ятучы төпчеккә башка күзлектән чыгып карыйчакбыз бәлки. Яисә тәмәкене бөтенләй ташларга уйларсыз. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз, үзебезне һәм планетабызны саклыйк.
ылғайча нәсихәтләр. Hürmetli tınlavuşlarımız, bu yuma hem hakem Allah baresinde söz bardıramız. Kudayımız Hak Rab'dın sonsuz gözöllüğü bolgan, tağı şetsiz ongun bolgan. Bilgenimiz gözöllüğün körsötüğü, gözöllük kasiyetinden bolgan. Ongundun ongunluğu, singer özünde turmagan. Na sebepten makluklarda Kuday yaratkanı sebep, sonsuz ongunluk görülgen. Ene sosu sırlar mınan, Rabbimiz Hakim Allah, yaratkanı ne bar bolsa, bäri süyüp yaratkan. Bar etkeni makluklarga, evvel özü karagan. Soňu tilegen Kuday, bäri esli bolganlar, insan, melek, emcinler, yaratılgan zatlardın hikmetini oylasın. Sosunlardı yaratıudan, maksatı ne bolganın, kötörüsü anlasın. Hem özünün sıfatların, tağı, yakşı atlarını, hakem namlarını yuğuk betten tanısın. Ene sosu maksatlarman, hakem, hak rahman, manelermen tolu keppen, yazlıktı em yaratkan. Üstündeki bezeklermen, intizam hikmetlermen, bir bayramga usatkan. Sosu yazlık bir yaktan, özünü oylaganlarga, gözü aldında körgönü yaxşı bir sergi bolgan. Pikri bolgan kimge, esi bolgan bärege, bir şeşek, bir terek, kötörüsü öz alimen Allah'tın atlarına, hakem bolganına, yarık yala bolgan. Bir yazlık tereklermen, artına aşıp turgan türlü şeşeklermen, yarasık baskı allermen, sankim padşa aldından kezekben ötüp ketken, asker halklarga okşagan. Nege dese terekte, ya da bir şeşekte, tallarmınan yapraklarda, meyvelarman çekirdekte, körülgön bir ölçem var. So ölçemmen barabar, kötöre bir tüzetü var. So tüzetü bir yaktan, önörlörmen bezengen. So bezevmen önör tağı, yaxşı kokuman oralgan. Ziyadası meyvelarga, ayrı tət salıngan. Kudayımız Hakim Allah, bir şeşek terekke, bärisine sanavsız, bek köp kasiyetler salgan. Hatta bir terekke şeşekeyler sanışa, neşe hikmetlerdi takkan. So hikmetler birge bolup, hakem Allah'a işaret edip turgan. Hakemdin bir manesi, neşe isti Rahman Allah, bir tek zatka kördürgen, bir tek zat bäri isti, Kudaydın kudretimen, bir basına islegen, somanedin misalleri, gözler aldında turgan.
Tilimiz bir tek müşe, sanavsız iske yaragan. Aşaganımız ne bolsa, sanavları kayda barsa, el bir evinin tətlerini, sosu bir tanıtkan. Ziyadası şaynavlarım, yutkanım hem söylegönüm, kötörü tilimmem bolgan. Nav manelerde oylaganda, esimizge baska neşe misaller em kelgen. Kayta terekke karasak, kötöresi em kaşbetten neşe hikmetli bildirişi yaxşı birer ülgü bolgan. Burunguda er bir terek bir basına özüne manet olu sözdey bolgan. Meyvaları arip bolgan. Şekirdekler er bir evi ayrı nokta bolgan. So noktada kaytara hakem, hakkuday, savlay, terekti salgan. Terekte ne bar bolsa so noktaga sıydırgan. Aynı sonday kainatta neşebet emtizimler var. Ayrı noktalar var. Hakem atıman hak, yaratkanı mahluklardı. Bek yarasık tüzötüp, bastan uşka er bir zattı, mucizemen tolturgan. Sosunlardı, hakem, kuday Allah yaratbasa, sebep degen ne bolsa, bärisi em birge bolsa, bir noktasını etelmagan. Başları esbentolu, isbilgen, ükön, alim ademler yığılsa, sanavları em kaş bolsa, ömürleri boyunca kulluk etip çalışsalar, bir terekten bir yapraktı, eş bir evi, eş bir vakit, ne yasarlar, ne etalarlar. Sağlık bankalınız. Nogayça nasihatler. Muhterem тыңлаучылар, Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 2-дә 19 метрлы кыска дулкынның 15360 кГц яшлыгыннан Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр www.trdinle.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinle тыңла кушымтасыннан Вот из радио каналыннан тапшырыла. Ярты сәгатьлек тапшыруларыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8-нче яртыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр www.trdinle.com интернет сәхифәсе аша Вот вес радио каналыннан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз. Эфирда киләсе очрашуга кадәр.